Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Дару керек болса, даруларны ала алалар. Пакетта булырга тиеш. Су этикеткасыз булырга тиеш. Сынаулар шыры. Районда бірдем дәулет имтиханнары дәвам итә. У нас сейчас с папой план есть, это под беседкой сделать полки там, всякое такое заварить. Вот и папа доверил мне сварить полностью, сделать план и все такое. Су қотылығы һәм металдан мотор хәрефләр сірі. Әлмәттә мәктәп оқушылары арасында һөнәри ұсталық бәйгесі узды. Госавтоинспекция настоятельно рекомендует перевозить детей в детском удерживаемом устройстве даже после достижения ими 7-летнего возраста. Бала именлігі үлкеннер қолында. Юллардағы қорқынышсызлық мәселесі ойрата актуаль вақыт башланды. Біздің телекомпанияға 3-ші котельныйның қойнар суны планлаштырылған срокта 3-ші июньдә қабынмауы турында сұраулар келе. Әлмәт жаллық шілтерлері бұл айдан аңлатмалар берді. 1-ші июньнен 8-ші июньге қадар әлмәтте юғары басымлы газ үткәргішті масштаплы ремонт ішлері бара. Бұл шырға 1-ші һәм 3-ші котельныларға газ беру тулысынша тоқтатылған. 3-ші котельныйның планлы ішлетіп жиберу 3-ші июньге белгіленген болған. Әмі газ бермеші котельный жиһазларының іші техник яқтан мөмкин түгел. Жылылық шілтерлері су беруге әзір, лекен физик яқтан аны газ білән тәмин итмеші жылыта алмайлар. Газ ішшілері ремонтны тәамлап, котельниларға газ беруні яңадан башлап жіберу білән әлмәт жылылық шілтерлері акционерлық жәмғаяты білгішлері жайланмаларыны ішлетіп жіберуге һәм системаны қойнар су білән тұтыруға кірішешек. Әлмәттә мәктәпне тәмамлаучылар өчен мөгаен иң дулкынландыргыч һәм мөһим чорларның берсе. Бер айдан артык вакыт эчендә 750дән артык укучы бердәм дәүләт имтиханын тапшырачак. Аннары дулкынланып нәтиҗәләрне көтәчәк һәм уку йортын, димәк, киләчәк һөнәрне дә сайлаячак. Бүген сынау тапшыручылар белән без дә аралашып кайттык. Әлмәт районында бердәм дәүләт имтиханының төп чоры 1-ші июньдә башланды. Ул көнне 202 укучы үзенең белемнәрен тикшерде. Алар тарих, әдәбият һәм химия тапшырды. Бүген укучыларны рус теленнән имтихан көтә. Укытучыларның жылы сүзләре һәм теләкләреннән соң чыгарылыш сыйныф укучылары металл рамкага юл тота. Укучылар әйтүенчә, бу имтихан тапшыруның иң дулкынландыргыч мизгелләренең берсе. Готовилась с репетитором усердно целый год по-русскому. Иду в архитектурный вуз. Настроение боевое. Я думаю, что у нас было достаточно времени, чтобы подготовиться. Волнения нет. Уверены в себе. Планируем выложиться на все 100. Әлмәт районында быел 11-нче сыйныфны тәмамлаган 774 укучы мәҗбүри дәүләт имтиханнарын тапшырачак. Әлмәттә бердәм дәүләт имтихан 3 пунктта, 3-нче, 12-нче һәм 20-нче мәктәптә тапшыру оештырылган. Соңгысында рус теленнән белемнәрен тикшерергә 262 укучы килә. Алар арасында Наилә Мустакыймова да бар. Кыз киләчәктә укытучы булырга тели. Барыннан да ныграк рус теленнән имтиханда инша язу куркыта ди. Мин укучы булырга телим, чөнки бу профессия бик хорошо ценится. Меня бик ошиб бу профессия. Минем әнием дә очень сильно волнуется насчет будущих экзаменов, но я надеюсь, что я не подведу. Барлык пунктларда да стационар һәм күчмә металл эзләгечләр урнаштырылган. Барлык аудиторияләрдә видео күзәтү камералары бар. Кабинетлар санитария нормаларына һәм куркынычсызлык стандартларына туры килә. Бердәм дәүләт имтихан узганда үзең белән тышыннан башка паспорт кирәк. Шулай ук төргәксез су һәм җиңел ризык алырга була. Шоколад фольгасыз булырга тиеш. Дару керек болса, даруларны ала алалар. Пакетта булырга тиеш. Су этикеткасыз булырга тиеш. Тагын шикләүкләрдә алырга була. Аудиториядан имтихан вакытында чыгарга ярый. Ләкин чыкканда аларның чыккан вакытларын язып алалар.
Бердәм дәүләт имтиханының чираттагысы 8 июньгә билгеләнгән. Бу көнне чыгарылыш сыйныф укучылары математикадан белемнәрен тикшерәчәк. Әлмәт районында бердәм дәүләт имтихан тапшыру вакыты быел 19 июньгә кадәр дәвам итә. Чыгарылыш укучыларның кирәк булганда яки теләгән очракта имтиханнарның берсен яңадан тапшыру мөмкинлеге бар. Моны резерв көннәрнең берсендә 8 яки 9 июльдә эшләргә мөмкин. Татнефтьнең кадрлар әзерләү үзәгендә мәктәп укучылары арасында һөнәри осталык бәйгесе узды. Яшь химик анализ лаборантлары һәм эретеп ябыштыру эшләре осталары эшлекле мәйданчыкны чын белем, дәрт һәм һөнәри горурлык бәйрәменә әйләндерде. Катнашчыларның сайланган һөнәрләре белән чын күңелдә кызыксынуларын без дә күреп кайттык. Кадрлар әзерләү үзәгенең 80 еллык юбилее уңаеннан 10 яшь эретеп ябыштыручыга җепле валик эретеп металл пластинада ЦПК-80 дигән язу чыгарырга кирәк иде. Бирем төгәллек, кулның ныклыгын һәм эретелгән металлның үзлекләрен аңлауны таләп итә. Һәр миллиметр мөһим роль уйный ди Егор Исмуллин. Бу курста белем алу иртә һөнәри юнәлеш сайлау һәм мөстәкыйльлек өчен яхшы булды ди. Инде бу җәйдә яңа күнекмәләре белән әти-әнисенә булышырга планлаштыра. Ну, у нас сейчас с папой план есть, это под беседкой сделать полки, там, всякое такое заварить. Вот, и папа доверил мне этот, сварить полностью, делать планы, все такое. Компетентлы жюри эшләрне 10 критерий буенча бәяләде. Глубина 0,5 мм, длина 150 мм. Ну, 150 не будет. По глубине. Меньше 0,5. Больше 0,5. Так, больше 0,5, 1 балл. Эретеп ябыштыру цехында аппараттар тавышланган арада лабораториядә тынлык хөкем сөрде. Яшь химик анализ лаборантлары су сыйфатының төп күрсәткечен катылыгын билгеләргә тиеш иде. Мы брали аммиачно-буферный раствор и пипеткой мы в 3 колбы по 5 мл добавляли аммиачный буферный раствор. После этого мы добавляли индикатор, это хром темно-синий, по 5-7 капель. После этого мы, получается, подносили каждую колбу к пипетке, добавляли по несколько капель, ждали, пока изменится раствор. У нас он был розовый. Татнефтегаз переработка идарәсеннән махсус китерелгән пробаны бюреткадан триломбы ремәсе белән әкрен генә болгаталар. Су зәңгәр төскә әйләнергә тиеш. Аннары сарыф ителгән күләмне язып, исәп-хисап ясыйлар. Бу бирем җитештерүдә мөһим ди белгечләр. Су катылыгы, җылылык алмаштыргычлар һәм турба үткәргечләр белән эшләүчеләрдә зур роль уйный. У нас должна быть параллельность. Беренче чиратта бездә анализлар нәтиҗәләренең параллельлеге булырга тиеш. Бу катнашчы бер үк вакытта бер генә анализ түгел, ә 2 анализ ясый дигәнне аңлата. Осталык, күнекмәләр, укучының белеме булар барысы да бездә исәпкә алына. Алгоритм буенча аннары нәтиҗәне бәялибез. Есть расписанный алгоритм, чек-лист оценки лаборанта. Бүләкләү тантанасында барысы да дулкынланып нәтиҗәләрне көтте. Җиңүче һәм призерларга грамотлар һәм бүләкләр тапшырылды. Катнашчылар билгеләп үтүенчә, иң мөһиме алар үзләренең дөрес сайлау ясауларына тагын бер кат инанды. Для меня это было приятным удивлением. Победа в конкурсе. Мне предстояло совершить много работы, много трудиться. Я благодарен своим преподавателям, которые направляли меня на правильный, нужный путь. Һөнәри осталык бәйгесендә һәрбер катнашчыга Татнефть компаниясеннән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Берәүләр осталыкта ярышып булачак һөнәргә таба атлаган арада авыл хуҗалыгы осталары өчен эшнең кызган чагы. Алдан әзерләнгән техника, элитлы сортлы орлыклар, минерал ашламалар белән тәмин ителгән хуҗалыкларга әлбәттә барлык эшләрен дә вакытында тормышка ашыру өчен күпкә җайлырак дип белгечләр. Әлмәт районы авыл хуҗалык һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча игенчеләр иртә культуралар чәчүне төгәлләделәр диярлек. 360 гектар мәйданда рапс һәм җитен чәчәсе калды дип белгечләр. Быел барлыгы 37 000 гектар мәйданда арпа, бодай, солы, карабодай, борчак, кукуруз чәчелгән. Белгечләр шулай ук инсектицидлар белән эшкәртүне башлау турында да хәбәр итә.
Бу атнада әлмәттә яшүсмерләр өчен беренче хезмәт сменасы старт алды. Балалар берничә оешмада эшли. Мисал өчен шәһәр автомобиль юллары идарәсендә балалар Ленин урамындагы чүп-чарны һәм чүп үләннәрен җыя. Сәламәтлек паркындагы тротуарларны һәм бордюрларны чистарта. Эш көне озынлыгы яшькә бәйле һәм 3 сәгатьтән 5 сәгатькә кадәр тәшкил итә. Тәртип һәм куркынычсызлыкны бригадирлар күзәтә. Эшли башлар алдыннан һәр яшүсмер куркынычсызлык кагыйдәләре буенча инструкция уза. Убираем улицы, траву там, где мусор и так далее. Мне важно, что наш город был чистым. Хочу заботиться о чистоте и так далее. И познакомиться с новыми людьми. Вот уже с компанией подружилась. Бу җәйдә әлмәт яшүсмерләре өчен беренче хезмәт тәҗрибәсе алу, үз акчаларын эшләү һәм туган шәһәр үсешенә реаль өлеш кертү өчен менә дигән мөмкинлек тудырылган. Исегезгә төшерәбез, әлмәттә җәйге эшкә урнашырга теләүче 1000-нән артык яшүсмернең эшен финанслау каралган. Яшьләрнең һөнәри юнәлешенә һәм мәшгульлегенә юнәлдерелгән кадрлар милли проектын гамәлгә ашыру кысаларында 2026 елда эшләүче мәктәп укучыларына ярдәм итүгә 6 миллион 600 мең сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Узган елгы җәйге каникулларда Татарстанда юл транспорт һәлакәтендә 7 бала һәлак булган, 170-е имгәнгән. Бу статистика мәктәп каникуллары вакыты балалар өчен аеруча куркыныч булуын ассызыклый. Бу сезонда мондый фаҗигаләрнең кабатлануын булдырмас өчен аларның иминлегенә аерым игътибар бирү мөһим дип белгечләр. Әлмәттә 28 майдан 10 июньгә кадәр куркынычсызлык каешларын куллануга багышланган акция уза. Чираттагы рейдта безнең төшерү төркемдә булып кайтты. Инспекторлар машина йөртүче һәм пассажирларның куркынычсызлык каешларын куллануын күзәтә. Исегезгә төшерәбез, юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча автомобиль каеш белән җиһазландырылган булса, машинадагы бар кеше дә аны электрергә тиеш. Бузулар шул исәптән автомат рәвештә фото һәм видео фиксация белән теркәлә. Хокук бузу ачыкланган очракта транспорт чаралары милекчеләрен административ җаваплылыкка тарталар. Согласно пункту 20... Юл йөрү кагыйдәләренең 22-9 пункты нигезендә конструкциясендә куркынычсызлык каешлары каралган җиңел автомобильдә һәм йөк автомобиле кабинасында 7 яшькә кадәрге балаларны йөртү баланың авырлыгына һәм буена туры килә торган махсус балалар җайланмасы кулланып башкарылырга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе балаларны 7 яшькә җиткәннән соң да балаларны тотып тору җайланмасында йөртергә киңәш итә. Соответствующих весу и росту ребенка. Госавтоинспекция настоятельно рекомендует перевозить детей в детском удерживаемом устройстве даже после достижения ими 7-летнего возраста. Автомобильдә куркынычсызлык каешын куллану юл транспорт һәлакәтләре вакытында үлем очракларын 50%-ка, авыр җәрәхәтләр алуны 25-50%-ка киметә торган иң эффектив чара. Юл транспорт һәлакәтләренең күпчелеге тизлекне арттыру, ярамаган урында каршы як полосага чыгу аркасында була. Шулай ук җәйге чорда мототранспорт катнашындагы аварияләрдә еш кабатланып тора. Мондый һәлакәтләрдә балаларның гомерен саклап калу максатыннан калабызда профилактик чаралар даими үткәрелә. Началось лето, конечно же, да. Җәй башланды. Шуңа иң беренче чиратта без балаларга юлларда үз-үзеңне тоту куркынычсызлыгы турында искә төшерергә тиеш. Алар игътибарлы булсын, як-якка карасыннар, юлда ашыкмасыннар. Әгәр алар велосипедчылар яки самокатчылар икән, алар һичшиксез машина юлын узганда аннан төшәргә һәм җәяү барырга тиеш. Юлны узганда гаджет һәм телефоннарга карамасыннар икәнен исләренә төшерегез. Пассажирлар һәрвакыт куркынычсызлык каешларын электрергә тиеш. Балалар иминлеге өчен беренче чиратта өлкәннәр җаваплы. Если это пассажиры, то они обязательно должны быть пристегнутыми и так далее. Белгечләр ел фасылына карамыйча юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозмаска, үзенең һәм башкаларның иминлеген куркыныч астына куймаска кирәк икәнлеген ассызыклый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мен Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.